9 класста әни күйеуге шықты. Әлбәттә, менә һәрбер бала, менә шушы әтисез үскән бала, күпмедер дәрәҗә ятим бит инде әтисез үскәч, аның әнисен беркем белән дә бүлешәсе килми. Сезнең дә андай шулай булдымы? Миндә дә шундай бер булды. Минем мисәлән әнине бер кеше белән дә бүлешәсем килмәде. Мин бик агрессив идем ул мәсьәләдә. Усал идем дигән кебек инде. Минем аның вакытта әбием бар иде, әби минем яклы иде ул мәсьәләдә инде. Әни мондый яучы назар килсә, әнине сорап, минем әби әйтә инде, анда килде, синең башка җирдә сорарга килгәннәр. Мин чабам инде, шатыр чабабыз иләребездә, шатыр чабам ул якка, бер тузырып кайтам инде. Аннан мин инде ярсып, җылый торган гадәттә бар иде. Инде бала чага бит инде. Һәм менә бусын инде 9 класста мин мәктәптән кайтып керүгә, миңа әни әйтте, улым, әниң китте күрше авылына кияүгә диде. Мин бик каты дуладым, конечно, әлбәттә. Ләкин инде эш узган иде, мин менә үземне куярга белмичә җирдем. Әни ул вакытта сатучы булып эшли Лиман авылында, анда Гөлшат апа белән икесе бергә эшләделәр. Менә шул вакытта Гөлшат апа миңа бик каты аңлатты. Шушы кибетнең арткы өлешендә Динарис булай яшәп булмый. Әниң үз тормышы, син менә хәзер китәсең укырга, Казанда укырсың, укыйсың дип йөрисең. Аның үз тормышы яшисе килә, син үз тормышың белән. Шуңа күрә син аңладың. Менә мин шушы вакытта гына аңладым. Һәм җыладым инде мин анда бик каты күземнән яшьләр акты. Шул вакытта бөтен менә җуып төште.